Hürmetli dostlar, şuшы жырны biz бик көп yıllar халык кийи дип атап йөрттек. Менә быел җәй көне миңа Америкага бару вакытына ирешергә туры килде. Анда мин Рафаил Ильясов, Рөстәм Вәлиев, гармунчы, баянчы һәм мин ишебез барган идек. Менә шушы Америкада мин шушы җырның авторын таптым. Ягъни шушы җырның киен язучы кеше инде хәзер ул вафат Гайнан Сафа дигән кеше икән. Гайнан Сафа Токиода, Япониядә бик күп еллар мәчеттә имам булып торган һәм үзенең физгармониясе булган, бик матур итеп ул музыка уен коралларында уйный торган булган. Менә шул Гайнан Сафа шушы көзге ашы җилләрдә дигән җырның музыкасын язган булган икән. Бүгенге көндә аның үзе җырлап калдырган тасмасы бар. Мин аны да алып кайттым, радиога тапшырган идем. Бу язманы радиодан ул җыр яңгырады аның башкаруында. Бүгенге көндә Сан-Францискода аның улы Даян Сафа, безнең татарларыбызның мулласы, шушы муллалык вазифасын үти башкара. Бу җырны Америкада бик яраталар. Без һәр очрашуда да шушы җырны бик матур итеп башкардык. Инде хәзер сезгә шушы Америка татарларының җырлаган бер җырын тапшырасым килә. Бу җырны алар шушы туган илләреннән киткән чакта алып киткән булсалар кирәк. Чөнки хәзерге буында, алардан алдагы буында һәм инде аларның ата-бабалары да шушы җырны җырлаганнар. Ул халык кие Абау Алла, Уф Аллам дип атала. Qayda yürgen cirim birini tügel tuğan üsken il qayda küteydim bakşalarda utarıp tuğan jirem qayda sinip iki güzem tutarıp yürgen cirim tuğan ilim Kışta gürsem de fayda Yürgen cirim tuğan ilim Kışta gürsem de fayda Zenger satın kulmegimde tuzar dimegen idem Yaşgınırım şidillerde yüzar dimegen idem Valla yürgen jirlerim qayda Yürgen cirim tuğan ilem Kışta gürsem de fayda
fayda. Yergen cirim tuğan dilim tüşte kursem de fayda. Ay yanında yaktı yıldız, ul İstanbul şiirinde bextli ata balası. Yeşil tuğan ilenden. Vallahi yergen jirlerim kayda, yergen jirim tuğan yerim düşte kursem de fayda. Yergen jirim tuğan yerim düşte kursem de fayda. Yergen jirim birini tügül tuğan üsken il kayda.